Münşe olsan mallarga bulmaydı. Mallarga olsan münşaga bulmaydı. Biz olsak indi kurşularga bulmaydı. Birinci günü biz olsak ikinci günü kurşular olsaydı. Şu aytırıp yaşayız. Kış günü bütün su olmaydı. Kurşavlarga münşaga yürüyüz. Kirler juurga da barabız indi. Şunda münşaga da atmasayın. Nasıl aytırıp yaşayıp atabız indi. Yetip hayvanları turunda bizde indi bizde zurmalarının iki simyadagına kaldı indi iki hocalıktagına sıyırları baralarının. Kalganlarımızda zurmalar yok. Su bulmadan da indi ol. Su jetmewliklerine bakmalar var urdaklar, şibiler ransı indi kurkeler, kozlar olabız eken. Olar mene şuşu yağmur yağgan sularda koyda şuşunday lujlar jıyılsa rahatlaneler. Bizde olar içinde su yok. Ne to что өзебезге гына оларга да yok, кырылыкта вообще yok indi ol дегендей. Урдагы козын алырга тырышабыз инде. Ну сусыз үселер. Кыяшта ширем акшап үселер бездә. Шул гына. Бакчаларга су сибе менә шушында ашлангыны куябыз. Җитсә, суларны тутырабыз бакчадагы әйберләргә, йонкысларга. Сибәбез инде. Инде битсә җитмәсә, икенче кеше килеп агызып ала инде. Җыелган суны су җитми. Төбенә хәтле суны төшәбез инде. Су әз генә инанда. Әзрәк җыела. Яңгыр яуса, су әзрәк күтәрелеп китә. Яңгыр булмаган кыры елларны вообще сусыз интектек инде. Суга. Бик яман булды ансы. Авылга һәр отна вторник көнне сишәмбе көнне кибет килә инде райподан, бүтән әйбере бар. Аның кибетче Осия, фамилиясын белмим менә. Шул хәтле әйбәт кибетче инде бүтән әйбер бар менә. Бүтән промтовар бар, продукты бар. Ул яктан без шундый ризайнданнан. Бүтән әйбер вакытында килә. Шундый мотор орындарда ашкан үзе Юнбәс идисеме, җиләк идисеңме? Тиресе урманда шундый сау һава, нарат, шаршы урманы. Монда кешеләр килә, монда коралар, кызсыналар, Юнбәдә, җиләккә дә кызыгып китәләр. Эх, монда урнашырга, монда яшәргә дип. Ну, кайсы берсе менә килеп уже национальный монда күчәм, монда җан алам, урын алам дип нидеп китә. Китмей. Суны беләләрдә монда су юк икән, булмый диләр. Ничектә сусыз булмый инде. Иртә тотсаң су кирәк. Кич ятканда да су кирәк. Юбай вакыт су кирәк бит инде. Без ярый да әзрәк яшәргә йөри алган кеше чишмәдән ташыйбыз. Менә эчәргә кортлар ялналар инде безнең ишеләргә ниләргә. Потому что эчәргә әбзәдән су кирәк, молдан башка. Молда тотарлар кешеләр, мол тота алмыйлар. Мол сусыз тоже тора алмый. Менә без менә шушы җигет әнә бу өйдәге фермер булмакчы иде. Инде сыерларда үрчетте. Ну сусыз беренче су бетте, үзгә ел вообще су булмады, кырылык булгач. Ул битерде малны. Хөкүмәткә кем бу файда булыр иде? Исе ул менә маллар тотып, үчтеп, күп кешене ашатыр иде. Шундый кеше, кызыккан кешеләр, әзрәк хәлле кешеләр күп монда. Малда тотарбыз дип, күчеп килергә теләүчеләрдә су булса. Менә шунда суда гына тора. Шул су булса, гүрелеп тора поселогыбыз. Поселок була бу. Ол гына түгел. Именно тудым, үстем, аннары киттем мондан Чаллыга, шунда яшәдем. Хәзер менә пенсиядә, монда кайттым. Кайттым үземнең туган җиргә, туган авылга, кан ни җир тапкан җиргә. Ну, монда бөтен условия юк инде. Су юк бездә. Менә иң мөһиме су юк. Сусыз үзегез беләсез, сусыз бер. Су белән үсә бөтен әйбер. Су белән яши. Ә бездә су юк.